Син дөньядан киткән көндәгеләй, бүген тагын таулар. Кара әле Тукай Казаныңа, ул бит сиңа яхшы күренә. Синең күзләр күрә алмый да калды, яфракларның шытып чыкканы. Рәхәтләнеп җырламый да калдың, кушлавычның көмеш. Татарыңның авыр хәсрәтеннән син сызландың, сыкрап еладың. Котырганда ләкин кара кешеләр син бер мискин булып тормадың. Гел якага яка алыштың син, рәхимсезлек белән сугыштың. Шигъри күктә камчың уйнап торды, өзелсә дә соңгы сугышы. Син дөньядан киткән көндәгедәй, бүген тагын таллар бирде. Кара әле Тукай Казаныңа, ул бит сиңа яхшы күренә. Бу һәйкәлең үзең салган һәйкәл, меңнәрчә күз аңа төбәлгән. Кара әле Тукай Казаныңа, ул җырларың белән бизәлгән.